Без Сибирь татарлар, шулай болай без имеш аерым халык. Ләкин Сибирьдә яшәүче татарлар беркайчан үзләрен умуман татар милләтеннән аерганнары юк. Чөнки без, менә мин аны монда да әйттем, без бит халык зур, бөек дәүләт тоткан халык. Ул Алтын Урда, ул татар дәүләте булган. Менә дүрт ханлыкка бүленсә дә, ул дүрт ханлыгы да татар ханлыклары бит булган. Шуның өчен аны Әлеге Монгольская империя дип әйтсәләр дә, ул дөрес түгел. Шуның өчен без менә шул бөек Алтын Урда татар дәүләтенең бер инде өлеше. Димәк, без бөтен татарлар бер милләт. Ну, менә карагыз, кем генә булып та язылма, син шуның белән милләтеңнән аерыласың, беренче. Икенче яктан, менә шул хәрәкәтләр, имеш, без татар түгел, башка бер милләт дигән, Сине кем таныр дөньяда? Татар, татар халыгы дөньяны тетрәткән халык, дөньяга танылган халык. Ә инде анда булгар булсын, фәлән, фәсмәтән булсын, анда Сибирь булсын, мишәр булсын, кем аны белә? Аны э, хәтта Россия генә түгел, Россиянең эчендә дә белмиләр кешеләр, күбе кеше. Ә татар исемне бөтен кеше белә. Шуның өчен ул алай язылучылар, алар бик зур хата ясыйлар. Әүвәлән алар үзләренең милләтләренә хыянәт кылалар, ата-бабаларының истәлегенә, тарихына хыянәт кылалар. Һәм Аллаһ Тәгалә каршында да алар җавап бирәчәкләр. Ни өчен дисәң, мән шәззә шуззә финнар дигән пәйгамбәребез әйткән, кем дә күп груфтан аерылып, үзе аерып, аер яшәсе килсә дигән, ул утта шулай ук аерылыр кыямәт көнендә дигән. Шуны И тагы да әйткән, ядуллаһи ма'ал җәмәә, Алланың рәхмәт кулы җәмәгатьчелек белән. Димәк, менә без татар милләте бөек бер җәмәгатьчелек. Инде анда бәләкәй, бәләкәй, бәләкәй генә җәмәгатьчелекләр төзергә маташкан кешеләр, алар шул җәмәгатьтән аерылып, утта аерылырлар дигән.